Күбрәк. Менә кем белән син күбрәк уртак тел таба идең? Кем белән сөйләшергә рәхәт, серләрне бүлешергә? Бар бит кем белән җиңелрәк бит аралашу. Мин әти кызы. Чынлап та мин хокук буенча да әти кызы, теге җырга сәләтем буенча да мин инде әти кызыдыр дип беләм инде мин аны. Чөнки бөтен кеше әйтәдер, ой син әтиң ашагансың дип әйтәләр инде тышкы кыяфәткә карап инде. Әти безнең әйткәнемчә инде шулай теге музыкага бик талантлы кеше иде. Соңгы елларында инде ул монда Биектауга килгәчтән инде туган ягын сагынып җырлар иҗат итә торган иде. Минем әле ул теге телефонда бар һаман. Әтине искә төшергәч бераз теге күңелләр тулып китте. Ничек дип әйтим инде? Эштән кайтып керми торган иде инде ул. Иртән чыгып киткән дә белми кала идек инде. Кичтән кайта иде дә инде анарсын. Теге сөйләшеп утырулар менә шулай күзгә күз карашып, сөйләшеп утырулар мин гомумән исемдә түгел. Теге кичкенә чакта инде, бала чакта. Хәзерге соңгы елларны искә төшерсәң, ул инде теге мин инде эстрадада теге ничек дип әйтим, күтәрелеп киткәч, зур сәхнәгә чыккач, танылгач, ул инде бик сөенде инде минем өчен. Мин монда килгәндә, гомумән син нинди тапшыруын, нинди форматта үткәнен беләм бит инде. Әйтәм, нык булам. Еламыйм дип килгән идем. Нәрсә сөйли башладым соң әле? Беләсеңме, менә еламыйм дип киләләр бит, ләкин безнең бит максат елату түгел, кешенең кунаклар үзләренең күңел халаты белән бүлешәләр. Һәм үзләре дә сизмиләр, ул күңел халаты. Күңел халаты. Мин дә булса Замира кунакларны җыеп җылатып утырырга дигән ачылган тапшыру түгел. Ул күңел халаты, ул синең күңелеңнең халаты. Менә ул әтигә булган теге сагыну да инде ул. Сагыну инде, я. Шул әти бит инде безнең Татарстанның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре дип аталамы, дөрес әйтәмме? Менә теге исемле, бик күп теге зур җирләрдә эшләгән кеше, шуңа күрә инде теге ул минем бик теләде инде минем исем алганны. Кызым кайчан сиңа бирәләр инде дип теге көлеп кенә шаяртып кына сораса да инде ул ничектер күңелендә булган көтте. Һәм инде теге җырларга килгәндә дә соңгы елларда җырларың бик матур, шундый бик теге эчтәлекле дип әйтә торган иде инде. Сөйли алмыйм булды. Аның турында сөйли алмыйм. Безнең менә шушы синең белән сөйләшүебез, әтиеңне искә алуыбыз, аның рухына дуга булып барып ирешсен. Аминшабыз. Дуга булып барып ирешсен, чөнки ул синең барбыр җыр яраткан кеше, үзе дә иҗатта булган бит инде, җыр яраткан бит инде. Җыр яраткан кеше, әлбәттә, сәхнәдән ерак булса ул әйтер, җырлап йөри инде дигәр иде. Инде ул синең халыкның, тамашачының яраткан җырчысы Ләйсән Гыймаевага әверелүеңне күргән, шулай булгач инде ул барбыр. Исем, ул титул гына бит, ул аның барбы исем. Ул әлбәттә булса инде ул җәмгыятьтә бар икән, аны булдырасы киләдер инде ул, сүз дә юк. Ләкин иң зур титулны һәм иң зур мәхәббәтне бит тамашачы билгеле, шулай бит. Дөрес әйтәсең. Ничә ел сәхнәдәсең менә хәзер? Ничә ел җырлыйсың? 2003 елда